Март айында Қазанда бик матур татар жыры фестивалі өте. Сандуғай Соловей деп атала Венера Ганеева жетекшілігінде. Менә без шул фестивальга барып, ай балбалым жыры белән бик призлы урыннар алып кайтып, беренче дәрәҗә лауреат исемен безгә бирделәр. Менә шул чакны сезгә хәзер җырлап күрсәтәбез. Сәхнәдә Мирас ансамбле.
Афарин. Халық жырлары біздің бабаларымыз тарапынан қалдырылған ең қадірлі вә ең бәһәлі бір мирастыр. Әйе, бұл бик қадірлі мирас, қимметті мирас. Тағын бір татар халық жырын тыңлағыз. Әнисә. Афарин. Әлі жырлап бітмеді, шулайда біздің ансамбльдің членарының исемлерімен таныштырасым келе сізді. Жыршылар Нурания Саубанова, Әлфия Пелякова, Нәжибе Батхулина, Рушания Камалова, Рузания Камалова, Рушания Юсупова, сөз ыстасы жыршы Сәрия Якупова, Ғабдрахман Ғайнуллин, Булат Газимзянов, Зифер Юсупов, жыршы һәм гармоншы Илдар Феткуллин, гитарада Роман Костятников һәм алыштырғысыз баяншыбыз Рушан Люкманов, ансамбльнің директоры Данизе Кармышева һәм ансамбльнің сәнға жетекшісі, ор-металлны біздің белән эшләүче Индира Сагдиева. Һәм мин алып баручы Фирдаус Гатина. Қазір сіздің иқтибарыңызға әлігіне келген үр-яңа жырларымызны бүләйтесіп келем. Жырыбызны бүләйтесіп келем. Үр-яңа жырлар.
Сезгә чын күңелдән рәхмәт. Тиздән күбез ялларга, туган авылларыбызга таралырбыз, отпусклар җитә, бакчаларга, дачларга таралырбыз. Менә бүгенге концерттан күңелләрегез булып, безнең татар җырына булган мәхәббәтнең әзен генә алып китсәгез, без бик шат булыр идек. Алдагы концертларда да шулай очрашырга язсын иде. Сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, гаиләләрегездә тынычлык, муллык телибез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Так, что ты приопаздываешь? Что ты хочешь, дорогой мой? Булат, может там сфотографируемся там? Там, все вместе. фотографируются. Вставайте перед портретом Казани. Перед портретом Казани. Да. Вставайте все здесь. Ибрагим, в сторону отойди.